Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Татарстан муниципаль берәмлекләр советына 15 ел тулды. Район һәм авыл җирлекләре җитәкчеләре, хезмәт ветераннары Казанда җирле үзидарә көнен бәйрәм итүгә җыелды. Күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Рөстәм Миңниханов барысына да рәхмәт белдерде, дәүләт бүләкләрен тапшырды. Президент программалар буенча республика районнарында юллар төзелә, фельдшер-акушерлык пунктлары, мәктәпләр, балалар бакчалары, ял итү зоналары төзелә. Безнең ишек алды чиста су проектлары гамәлгә ашырыла. Авыл бизнесын үстерүгә һәр яклы ярдәм күрсәтелә. Гражданнарның үзара салым программасы Татарстан авылларының йөзен үзгәртте. Россия президентының федераль җыенга юлламасы киләчәккә яңа мөмкинлекләр ача. Торак йортларга газ кертү проблемасы да хәл ителәчәк. Газлар кергән, авыл җиренә килгән, кешеләр яңа өйләр төзиләр, ялгызлар бар, әбиләр бар, әле кемнәргә газ кереп бетмәгән. Менә аларга уже бушлай газ кертү, ул аларның гаилә бюджетына бик күп экономия ясак. Чөнки өйгә газ кертү 60-70-80 меңгә төшә. Күп кешедә аның акча юк. Менә бу безнең күптән көтелгән хәбәр иде. Без монарга бик шат. Бүген 6-нчы чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 21-нче утырышы узачак. Аның көн тәртибенә 19 мәсьәлә. Шул исәптән 9 республика законы проекты кертелгән. 21-нче утырышта Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин Татарстан Республикасы хөкүмәтенең 2020 елдагы эшчәнлеге турында хисап белән чыгыш ясаячак. Алабуга игенчеләре дә язгы чәчүне уңышлы башлап җибәрде. Кайбер хуҗалыклар күп еллык үләннәрне, уҗымнарны тукландыруны тәмамлады. Колос кооперативында 2000 гектардагы әстерүлек җирдән нәтиҗәле файдаланырга тырышалар. Быел арпа, сыла, борчак, ботай чәчәләр. Орлык, ягылык майлы материаллары җитәрлек итеп әзерләнгән. Күп еллык үләннәрне, уҗым культураларын тукландыруны тиз арада тәмамлаганнар. Көннәрнең кинәт җылынуына игенчеләр әзер булган. Внезапная весна, внезапная очень. Кинәт шул кадәр җылдыр дип көтмәгән идек. Һава температурасы гадәттәгедән югары. Җирдә дым сакланмый. Чәчүне тиз арада тоттырга кирәк. Күп еллык үләннәр һәм азык культуралары чәчүгә быел аерым игътибар бирелә. 607 баш мөгезе эретерлекнең 220се савым сыерлары. Яхшы азык мул савымның нигезе. Süt сыйфатлы булсын өчен азыкка химик катнашмалар өстәмиләр. Продукция Алабуга һәм күрше-тирә районнарга таратыла. Алабуга районының барлык хуҗалыкларында диярлек чәчүгә кереште. Техниканың яхшы әзерлеге, ягулык майлау материалларының җитәрлек булуы мул уңышка өметләнергә мөмкинлек бирә. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тарафыннан гамәлгә куелган беренче Милли мультфест Республика балалар кинофестиваленең лауреатларын бүләкләү тантанасы Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узды. Тулырак киләсе язмада. Тукай айында Милли мультфест балалар кинофестиваленә нәтиҗәләр ясау матур бер гадәткә әйләнергә дә мөмкин. Чараның максаты бик изге. Татар телен саклау, яшь тамашачы мәдәниятен үстерү, компьютер уеннары ярдәмендә балаларның рухи, интеллектуаль һәм иҗади өлкәсен баетуга ярдәм итү. Ни гаҗәп, нинди матур иҗат җимешләре насыйп булган һәм тормышка ашкан. Бәлки балалар үзләре генә дә эшләмәгәндер, аларның җитәкчеләре, әти-әниләре, яшүсмер дуслары, башкалар да булышкандыр. Бүгенге менә жюри составында кебек белгечләр, экспертлар белән шундый мастер-класслар безнең бу балаларыбызның, яшүсмерләребезнең бит һөнәри осталыгына яңадан да бер өстәмә стимул бирде. Инде заманча технологияларны менә шулай үз иткән һәм аны киләчәк тормыш белән бәйләгән әлбәттә балаларыбызга бик зур рәхмәт. Лауреатлыкка дәгъва кылучылар исемлеге 1 апрельдә Татар кино сайтында урын алган иде инде. Алар 26 анимация эше, 17 кыскаметражлы фильм, 13 компьютер уены. Ә бүген сәхнәдә төп җиңүчеләр. Алар татарча анимацион фильмнар номинациясендә балалар бакчалары арасында Буа шәһәре Нурчыклар студиясе вәкилләре. Безнең идеябыз татар телен саклап калу, татар халкының милли гореф-гадәтләрен саклап, шушы традицияларны балаларга да тәрбияләү. Татарча кыска метражлы фильмнар бәйгесендә күренмәс фильмы белән Сарман районы Җәлил кинотеатры
Балалар өчен тәрбиячеләр ясаган компьютер уеннары номинациясында Чаллының Шаянкай балалар бакчасы җиңде. Безнең республикада бик тә талантлы балалар яши. Алар аеруча талантлы балалар, чөнки аларның иҗатлары техник сәнгать белән үрелеп бара. Андый балалар бик талантлы балалар һәм ул сәләт бөтен балаларга бирелми. Шуннан да балалар рәхәтләнеп, Байтик лагерында да, өйләрендә дә мультфильмнарны эшләделәр һәм менә бүген күрдегез, нинди эмоцияләр балаларда. Шуннан да бу эш дәвамлы булса. Һәр номинациядә беренче урынга 100 мең, икенчегә 70 мең, өченче урынга 50 мең акчалата премия бирелде. Ләлә Зайнуллина, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай тууына 135 ел тулу уңайыннан Габдулла Тукай музейында Габдулла Тукай яшьләр карашы дип исемләнгән яшь рәссамнар күргәзмәсе оештырылды. Шагыйрь Габдулла Тукайның бөеклеге шигырьләр, җырлар аша гына түгел, хәтта рәссам аша да җиткерелә. Шул уңайдан татар халкының мәдәниятына тугры калган яшь рәссамнарның эшләре тәкъдим ителде. Менә шундый мөмкинлек тулы инде, Тукай заманында андый мөмкинлек булмагандыр. Рәссамнар безнең кадәр вакытта бу дәрәҗәдә булмаган, үзешчәнлектә булганнар. Тукайны без хәзер күрәбез дә. Без аны ишетеп бер калмыйбыз. Тукайны хәзер аның бик күп әсәрләре музыкага салынган, туган җире булсын, туган теле булсын, башкалары булсын. Тукайны искә алу көне ел сайын шагыйрь алдында ихтирам билгесе буларак үткәрелә. Бик кызыклы күргәзмә. Яшьләр монда 16 яшьтән башлап 35 яшькә хәтле булган рәссамнар катнаша икән. Һәм төрле жанрлар бар. Живопись, графика, каллиграфия һәм башка. Һәм сюжет әсәрләр дә бар. Декоратив гамәли әсәрләр дә бар. Бик киң колачлы күргәзмә. Эш рәсемне алсак инде алар триптих буларак ясалган һәм аларда кем син әзерме һәм исәнме дигән язулар язылган инде. Һәм инде бу минем менә милләткә һәрбер кешегә шундый әйтергә теләгән сорауларым. Алар төрки урыннарда башкарылган инде, Орхун әлифбасында әлеге вакытка кадәр безнең милли каллиграфиядә бердә күргән юк иде. Тукай һәр заман өчен актуаль, һәр кеше аны замандаш итеп тоя. Тукай яңа буын белән киләчәккә бара. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Театр журналисты нинди булырга тиеш? Тинчурин театры Татарстан мәдәният министрлыгы белән берлектә милли драматургия һәм театр журналистикасы буенча беренче алкыш театраль лаборатория семинары оештыра. Дәресләрдә спектакльләрне дөрес анализлау өйрәтеләчәк. Лаборатория 26-сыннан алып 29 апрельгә кадәр Тинчурин театрында уза. Әзерлек мизгелләрен хәбәрчебез күреп кайтты. Лабораторияда соңгы мираж эскизының репетициялары бара. Авторы Мансур Гыляжев, режиссеры Лилия Әхмәтова. Спектакльнең язмышы семинарда катнашучы журналистларның дөрес бәяләвенә бәйле. Барлыгы 5 эскиз тәкъдим ителә. Алкыш коллаборацион театраль лаборатория семинарының максаты театр журналистларын әзерләү. Төрле өлкәләрдән киләләр журналистлар һәм алар икенче көнне монда язып чыга башлыйлар. Бардым, карадым, күрдем, монсы ошады, монсы ошамады. Инде ул кайбер журналистлар үзләрен күп белгәнлекләрен күрсәтәселәр киләме белмим. Ләкин төпле, фикерле шушы булган спектакльне бөтен итен сөяген айырып дигәндәй, бөтенләй шуны әйтеп шушы режиссер әйтергә теләгән фикерләрне тамашачыга җиткезү дигән әйбер юк. Шуңа күрә ул нәрсәдән килә? Ул белмәүдән килә. Театрның коммуникацион стратегиясе, фестивальләр эшен яктырту, арт-тәнкыйтьнең заманча үсеш традициялары. Лекция уку өчен Мәскәү, Питер, Пермь шәһәрләреннән килгән мәртәбәле режиссерлар, тәнкыйтьчеләр, Алтын битлек милли театраль премиясе ияләре чакырылган. Лаборатория лекцияларын тыңлаган журналистларга дәүләт сертификатлары тапшырыла. Ойзилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.